Снимай. Barısında 8. Mart bayramını kutlayımız. Hem sizge жылы яктан иң тәмле, иң сочный фрукт алып кайттык. Шикеллек дегенде безгә ананас биргән идегез, но без бу фруктны бик озак эзләдек. Һәм сезгә бу хакта тулырак ишарат эшләп һәм потому что уларны үстерүгә бик күп эшкә кирәк. Короче, бу фрукт бездә үсми, бу фрукт үсә Учаллыда гына. Без барып кайттык шунда. Безнең Илнурыбыз ни өчен безнең белән түгел, чөнки әле ул бер кайткач инде әтиәниләр белән булып киләбез ди, шуңа теге елга бер генә кайтам ди. Шуңа күрә бу нык сочный, нык вкусный сезгә ошаячак. Кабул итеп алыгыз бездән, я. Спасибо! Смотри, что... А теперь Дорогой и башный кызларыбыз, сез иң шәпләре, иң әйбәтләре бер җирдә дә, бер кайда да юк, безнең кызлар кебек кызлар. Biz сезне бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сезгә алга таба уңышлар, халыклара, хатын-кызлар бәйрәме белән котлыйбыз. Мы гордимся то, что вы у нас есть. Мы вас очень сильно любим. Спасибо вам за все. Ура! Зурапа. Монысы сиңа. На счастье! На мое счастье! А мы запасы взяли! Запасы взяли, чтобы оружие разбить на счастье. Молодцы! Молодцы! Шальная императрица. Молодцы. Нет, это задумано. Молодцы! Я по лицу видел, а я игрок, готов был провалиться. Поздравляем вас. Молодцы, егетлер вообще. Койлардан гына уйлап табасыз, ә? Молодцы, рахмет. Прикольно! Рахмет!